İşli gailede көп итеп кыймак пешерәсегез килсә, иң беренче булып кухня ишеген эчтән бикләп куегыз. Безнең ишек бикле, кыймак пешерүче кызларны чакырдым. Димәк, MTV каналында тәмле көрәшне башлыйбыз. Сәлам дуслар, сәлам тагын бер кат инде. Пешерүче кызлар дигәннән чынлап та алар бүген студиябызда. Берсе төн, берсе көн, берсе брюнетка, берсе блондинка, эстрадабызның популяр җырчылары. Матур кызлар, уңган кызлар, Илсия Бәдретдинова һәм Ландыш Нигъмәтҗанова. Сәлам кызлар. Исәннәрмесез? Хуш киләсез дип әйтик. Менә әйтик, көн-төн уртасында күрәсезме? Якын әйтик, шигендә басып тора. Я. Без сезгә бүләк алып килгән идек. Шулаймы? Ахар өчен бирегәле соң. Чынлап, әйдә чыгарыгыз алайса бүләген. Без әзер үзегез күреп торасыз бөтен нәрсә импровизация. Менә шундый матур гына коробочкалар, минем бер дус кызым бар. Коробочкага сошымы? Ул гомумән кул эшләре ясый торган кыз, Гүзәл Сагдиева дигән. Ул искиткеч матур әйберләр ясый. Менә Телефонда әйтте, Гүзәл Сагдиева. Ярыймы соң? Телефон номеры. Менә шундый матур брошка. Эйме? Бусы минеке. Бусын нәк шундый юкны Ландыш. Ландыш бусы. О, рәхмәт. Ландыш. Тауып қойын дегенде шында. Кечеуі күз тимәске беге бәт болады. Бусы Булат, бусы сен. Сен маңғайғадыр инде асырында. Бірәр бай ябыштырып қой. Именной. О, қара тәмле көрәш диге. Менә шундый. Рәхмәт. Күзең алисымы? Гүзәл. Гүзәл рәхмәт Сагдиева. Гүзәл Сагдиева телефон номері 897-91-91-92. Сен хәзер моны салмыйсың инде бер качан. Юк, әлбәттә. Менә шундый матур күч. Юк, коробкасы минеке. Коробкасы синеке, мине коробкасына үрелә. Юк, коробкасы минеке. Рәхмәт. Бу Гүзәл коробкасында бирсәң әйбәт булыр инде. Бирмәйм әле, бик матур. Безне калдырды, менә. Ландыш, кирәк түгел инде бүләге, инде бар бит безнекедә хәзер. Юк инде, мин дә шулай кирәк түгел дип уйладым да, мин сезгә инде бик күп бүләк ташыдым. Заманында дигән. Заманында. Шуңа күрә. Бу бүләк тә түгел, күчтәнәш кичкенә генә менә минем күптән түгел генә яңа диск дөнья күрде. Менә Менә тотып карар. Менә рәхмәт син дип аталар. Сиңа Ландыш дигән менә. Сиңа Ландыш. Мондай альбом. Монда теге. Ут. Яңгар ут кебегеме? Газпром әллә моның спонсоры? Бу дискның Зәңгәр утлар белән. Спонсор бәлки Газпромдыр да. Мечта сбывается. Минем хыялларда чынга ашты дип. Кунакларыбыз килде, бүләкләрне алдым, тапшырыбызны башлыйбыз. Я кызлар, тапшырыбызның шарты билгеле. Шуңа шартын әйтеп тормыйм сезгә. Озын сүзнең кыскасы бүген кабактан тәмле берәр ризык пешерә кирәк. Менә 2 кабак балкып торам. Истәр башына күрәсезме? Ну кабак кара түгел, Ландыш кызуррак. Ландыш беренчерәк килде бүген. Үзе сөйләп алды. Менә мин сиңа басам диде. Илсия, мин инде алмаштыралам. Бер бал инде сиңа шуны алыштырам дигәнең өчен булса. Менә бит. Менә. Димәк, кабактан нәрсәләр әзерлисез? Кабак бәлеше буламы, кабак пирогы буламы? Белмим, кабак быткасымы? Ала җайлырак. Җимешләре бар, майлар бар, әле хәтта әнә безнең кишер, салат эчендә суган, помидор һәм башка ризыклар булдан бүген. Я кызлар, кем нәрсә әзерли? Я кайсыгыз беренчерәк әйтә? Ну, он бармы? Он бар. Он күп. Җимеш бар, биге бар, шекер бар, мин бәлеш ясармын дип. Дальше кабак бәлеше. Кабак бәлеше. Онугыз булса, монда башка ингредиентлар бар, күрәм, мин кабак бар, табабыз. Кабак бәлеш табагыз бар, духовкагыз бар, мин кабак бәлеше ясыйм, ясап карыйм. Мишкә ябып җибәрәм хәзер. Ландыш. Менә Булат, мин монда килгәндә гел камыр әйбер пешерә дирим. Менә бу юлы мин камыр әйбер пешермим инде. Мин хәзер менә шушы кабакны чистартам да, матур иттереп җуам да, анда дөге, тәмле җимешләр шулай иттереп пешерәм, духовкага тыгам да. Кабак эчендә булачак. Кабак эчендә булачак. Әйбәт. Һәм тәмле салат. Хәбәр, син дә салат ясыйсыңдыр итеп. Мин хәзер берәр нәрсә. Син шулай кайберчата 2 бер урын алып 4 бер ясап куя торган. Хәзер, Кызыккына китик дисезме? Хәзер. Яхшы кызлар, 1 2 3. Старт. Дигез башлыйк. Чистартап торасызмы, нәрсә кирәк? Он басырга. Миңа кирәк он. Менә, он. Да. Менә бу савытка басаласың. Менә шунда басыйм мин. Biz менә бу кабакны әйбәтләп җудык, әйме? Әйбәтләп җудык. Өстен матур иттереп кисәбез. Капкаш. Яба торган иттереп, матур иттереп кисәбез.
Була бу. Ашабыз. Тиз генә ачылса. Шиш тартабыз. Ашыла. Мин камыр басып куям әле менә баштан, аннан соң кабакны турармын, әкрен генә әйтеп. Миңа бер кастрюль кирәк булыр, миңа рисны әз генә пешереп алырга кирәк. Пешереп алырга кирәк. Әз генә иттереп. Инде сезгә бүген гомән ярдәмгә киләчәк безнең тапшырыбызның спонсоры Кукмара металл савыт заводы Ашык акционерлык җәмгыяте. Кукмара Сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт саба. Германия технологиясе буенча үзебездә Россиядә җитештерелә. Уңайлык өчен әлеге заманча савыт сабаны сез интернет кибет ашада алырга мөмкинсез. Һәм игътибар итегез, Кукмара продукциясын алганда аның төбенә игътибар итәргә кирәк. Һәрбер савытында аның шундый фирменный логотип бар, кыздан бисәдә күрдем. Кукмара дип язылган фирменный логотип, бар тик сыйфатлы, яхшы табалар савыт сабаларына алыр. Я, нәрсәләр кирәк булачак? Булат, миңа да менә бу рисны бераз бер 10-15 минут кабартып алырга кирәк. Менә миңа да Кабартып кына. Бүрттереп, тибәйтәләрендә. Ярар, тотарда шунысы бар. Менә кабакны мин әзерләдем. Әзерләдем, молодец. Орталарын шиш тарттым. Ай-яй! Игрәк. Һәм хәзер менә шул итле җирләрен кырып алабыз да шахмаклап турыйбыз. Бу инде ишлек булсын өчен, Бу ишенә дөге белән бергә тутырыр өчен. Безнең эшләр хутка китте. Менә сиңа кастрюль җитәр бит бу кастрюль. Мара кастрюле. Я, иләгез миңа сөйләгез бердән рецепт белән бергә әйтик, үзебезнең 2016 елның ничек узуы. Шуннан шәһәр киткән кебек. Әйе, мин Булат менә рис пешергән арада, әйе. Карап тордым да салатны үземчә эшләргә булдым, әйеме? Ничек үзенчә? Бөтен үзенчә эшләр. Менә минем итле салат ясыйсым килә. Минем итем юк бит. Чөнки кыш мин бит итне инде пешереп әзерләп килдем, шуңа күрә. Менә нишлиләр? Әзерләнеп килгән бит. Домашний заготовка. Әйе. Молодец. Мин икенче тапшыруга килгәндә рестораннан шеф-повар әзерләгәнне пешергәнне алып киләм. Алып киләләр шулай, яме? Алып киләләр. Чөнки мин үзем ит яратам. Һәм ир кешегә дә бит инде үлән ашатып булмый. Карале нәрсә дитиге салпякка салам беләсең, күрәсеңме нәрсә? Карый әле. Чыкканчык. Билләһи. Шуңа күрә ирләр күбесенчә күбрәк. Әйдә, эрер генә турада суганым алып кил монда. Әйе. Суган салла шунда әйбәт була. Ит тураганчы безгә суганнан маринад ясарга кирәк. Мариновать итәргә кирәк. Иң беренче. Һәм салып куярга кирәк. Тагын такта кирәк. Ит ашагач бөтен нәрсә аңтылда ит яратам инде. Кайлардан белдең ит яратканны дип. Менә шулай. Тузга манып аласың әзгә. Суган белән, әйбә? Ипи белән. Ипи истә куясың шунда ит кисәге. Менә шулай нәзик кенә ипи, и калын гына ит. Бөтен дөнья рәхәте шул. Башкасы кирәк түгел диген. И әйдә ашыйк, сүндереп торыйк та бу камераларны җурап. Юк, алан дишне ите калмаячак монда. Әйе. Я 2016 ел. Менә мин инде истедән башым. 2016 ел минем өчен юк, сен мин сызып ташладым. Сызып ташларым дигәнсең, язгансың. Бер интервьюда бу алай итәргә рәхмәт. Һәрбер туган көнгә сөенергә кирәк дигән Аллаһ Тәгалә сүзләре бар. Ха? Сия, сөйләшмәбез мәле бөтенләй дә. Ну, булгандыр бит аның якты яклары да, позитив яклары да. Күңелле моментлары да. Әлбәттә, шуның өчен сызып ташладым. Диван кибет ачтың, нигә зарланасың? Алсына сыташысың инде. Сызбай инде. Миңа такта кирәк булат. Нигә хит утынга булса да дип. Такта кирәк. Әпсә мин таптым, әйе. Все булды. Мин сиңа әйбәт такта бирәм. Давай бирәм. И миңа бер зуррак савыт кирәк. Бу кайнымы, юкмы? Алдыңа капканнар. Ай, Илсия, хапып кастрюль дисең, менә. Бу бит сорамасаң бирмисең. Менә, бар барысы, бүтән нәрсә. Нәрсә кирәк? Я 16 ел, ярар, сөйләмәдең дисең, сызып ташладың дисең, ладно, синең өчен 16 ел. Әле бармы синең гаиләдә шундый традиция утырып нәрсә эшләнде узган елны бер анализлап алып, искәрчелеп, телефонның фотографияны карап, так, ага, монда барганбыз икән, монда эшләгәнбез икән, менә молодцы, менә монысы кирәк түгел, монысы ярар, сызып ташлыйбыз, Илсия кебек. Так, абын сызып ташлай булган дигән. Юк, мин инде менә тормышымда исә катырган вакыйгалар булды. Бөтенсе дә әйбәт, бөтенсе дә күңелле, Аллага шөкер, зарланганым юк. Һәм артка карарга яратмыйм да. Анализ нәрсә булган дип булган биткән. Киләчәге әйбәт булсын минем өчен. Әйе, менә. Менә дискым чыккан, шуны әле әйтмәдең теге.
Узган булдымы хәзер? Иҗатта инде шул быел юк, узган елга керде. Узган ел юк, быел булмады. Узган декабрьдә чыкты дискым, дөнья күрде. Шул 2016 декабрьдә. Әйе. Шулай бит. Шулай. Мин гомән 2016 ел турында әйтмәкче. Ярар алыйса, хәзерге вакытта менә яңа елның инде ничә көне узды. Нәрсә эшләп өлгердегез? Кайларга бардыгыз? Нәрсә күрдегез? Юк, бардым түгел, булат. Ул теге сызып ташладым дигәчтәндә инде эшләнелгән инде, күп эш эшләнелгән 16 елда да гомумән. Гадәттә, мәсәлән, узган елларда яңа программа өстендә эшләгәндә без фактдан башлыйдык январь аеннан һәм көзгә хәтлек яздыра идек 15 яңа җыр яңа программага. Турга кирәк. Быел шулайрак килеп чыкты. Мин 3 ай эчендә 20 җыр эшләнелгән. Бүген иртәгә диск чыгарга тора ала биргән булса, яңа клиплар төшерелде. Аны кем яздыра ул җырны? Аны мин алдым, үзем сатып алдым, кайсын белә итеп бирделәр дуслар. Җыйдым. Продюсерсыз, үземә хуҗа. Җыйдым, яңа программа әзерләдем, чыктым әлегә хәзерге вакытта әле авылларда йөрибез, район үзәкләренә чыкканча әзгенә Шамартырга авылларда да йөрибез. Ул теге авылга ничек тә ярады дигән сүз түгел. Без аңгынча да базаларда җыелып, бик озак репетировать иттек аны. Ләкин алай да мин бер хәл музыкантлар бер-берсенә күнексенер өчен халык алдында эшләү бөтенләй бүтән төрле. Шуның өчен хәзерәк авылга чыгып барабыз да, насыл чыгып китәбез инде шәһәрләргә. Татарстан, Башкортстан буйлап. Әйе. Райкушса. Дибетик. Я аланы шишәргә дигәнсең менә. Суын түгәргә. Бу булдымы? Пешеп бетә инде. Мин салып җибәрдем. Әйдә, салыгыз. Бераз бүрттереп алыгыз, тәмлерәк булып пешер. 2017 ел, кышкы айлар. Ничек ял итәсез? Айларга йөрисез, гомумән эштән кала дип әйтегендә. Юк, ял. Баларга вакыт кала барасыз. Тауда шуарга чыгар. Мин тауда шудым. Менә. Әгерҗе районында. Безнең туган якларда, минем туган якта. Әгерҗе районында без концертлар белән чыккан идек яңа елдан соң, ишеннән чыгып киттек. 8-нә кадәр. Авылларда йөрдек. Менә беренче тапкыр гына барым түгел бит инде. Бу ел барганда мин гомумән гашыйк булып кайттым ул районга. Табигатькә. Гаҗәп, табигать кешеләр булат. Тирәсе. Һәрбер йортта диярлек пич сакланган. Менә иртә таңнан казнайы белән майлап, пичтә кыймаклар пешереп, һәр көнне мунчалар ягып, мин рәхәтләнеп киеп, пияриләремне киеп, карлар көрәп, атларда йөреп, таулар шуып, бөтен авыл халкы ял булган иде үзенә. Көнне буена гаҗәп булды. Иң мөһиме телефон тотмый икән анда. Күп авылларда шуның кадәрле рәхәт белсәң. Бу үзенә күрә башкалардан ял итү чарасы. Гаҗәп булды. Калдыратып тинтерәтмиләр. Менә карагыз, бәрешкә шекер салабыз, чөнки җимешле бәреш була безнең. Ләкин камыры тузсыз була алмый һәм дөгесен пешергәндә барбер әз генә туз салып алам. Кандыш салдым икән. Туз да шекер дә була. Туз. Мин салдым, бераз әз генә. Ага, синең салат. Мин салатка суган турадым. Бер 3-4 суган кирәк, миңа эчәү җитер дип уйлыйм. Һәм шул туз сибәбез дә. Бераз гына. Сибеп. Бу маринад белән инде. Бу маринад һәм маринадны әз генә уксус кушсагыз да була. Алманыкын. Кемдер бит әле беләсезме нишләр? Мондый салатта кайчакта кайнар суга тыгып алалар. Теге әче тәме бетсен өчен ди. Әче тәме юктыр бу суганның, бу суган бик тәмлегә ошаган. Тукта, кайры. Тәмлеме? Ну, тәмле дә барыбер. Кидереп ала әз генә. Бу бит булат ит. Кидереп ала торган. Булат иш. Буда ит тә суганган буламы әллә? Шулай гына түгел. Шулай гына түгел. Әйдә кернәй тигән буны. Син дигә пешеп чыкты ахырсында. Ландыш, ну, сезнең яңа еллар, гомумән, каникуллар, кышкы яллар ничек уза? Әйтик, шимбә якшәмбеләр. Балалар анда кадәр бакчага бармаганда.
Шимбай якшан белән. Чыгасызмы? Тауга, шаңгыга, әле Безнең балалар. бит авыл да бар. Без авылга да кайтабыз. Балташ. Менә. Әле Балташ якларын мактала, әгер җыягын мактаган кебек. Җыягын мактала. Балташ якларын шәп икән бөтен кеше дә белә инде. Мактарга да кирәкми, мактарга да кирәкми. Безнең авыл бик матур җирдә урнашкан. Я. Таулар, Таулары бармы? сулары, таулар, су буйлары шул авыл кырыйындагы. Шаналар белән. Бик матур. Чаналар белән, әлбәттә, таудан, менә балалар таудан шуды, Фәрит үзе тау ясады да, хәтта мин дә утырып шудым. Шундый күңелле. Мин кабакны турыйм. Минем җимешем әзер. Бу җимешне әзерләгәндә күп кенә кешеләр менә мәсәлән әйтәләр, төшен ичендәге төшен алырга кирәк диләр. Ләкин мин калдырам аны, менә шулай миңа күбрәк ошый, тәмлерәк буладыр кебек миңа нишләптер. Бу беләсезме ничек, менә була бит әле шундый бәлеш, каз бәлешеме. Әгәр дә ите белән генә пешерсәң, бер төрле әтеге сөякләре дә булса, башы, тәбиләре, канатларын. Монда менә нык эреләрен генә мин әзрәк баштыргаладым, булай менә шулай тун киенә салам. Кабак юлган. Шулпа бер төрле була, итле сөякле шулпа бөтенләй башка төрле. Шуңа яра. Химия әйтергәлегендәген аңлашылды. Бу хуҗабикәләр сезгә дә бер киңәш. Һәм бу кабак, бу юлган кабак моны. Моны турыйбыз хәзер. Турыйбыз да инде. Ишлек ясарсыз. Турыйбыз да ишлек ясыйбыз әйе. Я кадерле тамашачылар, безнең кызлар ландыш кабакның ишен ала, ишлек өчен шулай Илсия инде кабакны турый башлады. Ә мин бу вакытта үзебезнең матур теләкләребезне, матур сүзләребезне әйтим әле, тапшырубызның спонсорлары хакында. Ош бүлмәсе белән безне Центр мебели кибете тәэмин итте. Сыйфатлы мебельнең бөтен ассортименты кулай бәягә. Журналистлар урамы 56-нчы йортта урнашкан Центр мебели кибетенә без зур рәхмәтләребезне ирештерәбез. Һәм шулай ук әлеге матур эшләнмәләр менә мондый якты төсләргә бай эшләнмәләрне инде ансын Индиго компаниясе килеп урнаштырды. Аш-су бүлмәсенә керәсегез килеп торсын өчен Индиго компаниясенә мөрәҗәгать итегез. Алар кухня өчен сыйфатлы, оригиналь фартуклар һәм элмә тохталар да ясыйлар. Барлык спонсорларыбызга зур рәхмәт. Көрәшебез дәвам итәчәк, ә хәзергә ТНТV каналында реклама. Әле синең минем бәлешне күргәнең юк. Аш вакытта аш турында гына уйлыйсың шул. Ансы факт. Кем беләсең син ирләрне яратканын? Ирең бармы? Достар, ТНТV телеканалда тәмле көрәш дәвам итә һәм бик тәмле ризыклар әзерләнә безнең бүген. Кабак безнең бүген табын турында, кабак бәлеше, кабак. Монда да кабак эчендәге кабак бәлеше. Камыр эчендә түгел, кабак эчендә. Дисә кабак эчендәге кабак бәлеше. Эшлекләр әзер, Илсия капкачың әзер калышы. Әйе, капкачың әзерлибез хәзер. Киткәч, ен табасын майладыгызмы? Әлбәттә, Булат. Май күп салдыгызмы, ак май? Әлегә салмадык, әзрәк пешкәннән соң, берәр сәгать тотканнан соң, берәкәй генә бер кырыен ашып, шунда күп кенә иттереп ак май салачакбыз атларсын. Тышкы ягында шулай. Бер сәгать кибетендә безнең бер сәгатьтә вакытыбыз юк, Илсия, син ничек тираны тизрәк пешерергә тырыш бүген, яме? Булмаса ашамассыз инде, Булат әфәнде. Мин менә 15 минутта гына бәлеш пешерә белмим, гафу итәрсез. Менә ничек тә булса кирәк инде пешерергә. Мин тутырам. Буламы? Узатабыз әйдә, аны узат. Бу ничә минут пешә? Бер сәгать дип уйлыйм. 22-дәме? Әле бит кабакта пешергә тиеш. Бу бит савыт кына түгел, унутма. Аның кабагын ашыйлармы ни? Әлбәттә. Мин уйлаганым ул савытка теге шүлмәк кулына дип. Иштән. Иште. Кыралар. Кем ничек инде менә. Кем ничек булдыра дип. Әйе. Булдыру дигәннән. Гомумән яңа ел бәйрәмнәре хәзер артта калды. Искечә яңа еллар шулай юк. Әлеге хатирәләре сакланамы дип әйтәсем килә. Аны яңа ел көнендә ял итсәгезме, эшләгезме? Андырсың. Мин яңа ел көнендә бер кашанда эшләмим. Чөнки мин гаиләле кеше буларак, принципиаль рәвештә әлбәттә мин бу көнне гаилә белән генә уздырам. Кышмай балалар сыран бүләкләрен китердеме? Китерде, хәтта миңа да китерде. Таннан нәрсә бүләк иттесең, сер булмаса? Духи. Бабайның тегәр бик яхшы вкус. Шул менә. Чеснок тикләм. Монда суган исе кирәк әлбәттә итеп. Суган исе ит һәм кабак. Хәзерге вакытта ул тәмле инде әлбәттә.
Ашысы келген кішінің. Иә, сіздікі? Мен олым білән достарымда қаршы алдық. Түнінде эшләмәгәнсеңдер бит? Юк, түнінде эшләмәдем. Казан шетінде бір бик матур гына бер үйдә қаршы алдық. Искиткеч компания. Тиват, иттегезме? Исә, хәзер сән истәгәндә бик матур, табигатьтә бик матур. Юк, минем мактыйсым килмәгәндә, мактый торган гадәтем юк. Менә атам дисәгез дә, мин бер эшләп алмыйм үземне. Юк, мактамыйм, монда менә мактамаслык түгел. Монда бик матур җирдә. Бик матур җирдә, бик яхшы компания белән. Каршы Аллага шөкер. Бик күп бүләкләр бирделәр. Менә. Бер әйтендә, дан дышкан мактанып калмасын духи дип. Ой, күп кизитикләр дә бирделәр, сувенирлар да бирделәр. Күп марада бастырган итекләрне. Күңмәр әйтекләр, чынлап та. Әллә может бәлкем башка бер җирдә производство ачкан. Юк. Булат, менә бу кабакны менә мин ишен әзерләдем. Әйе. Матурмы? Бик матур. Менә бу кабакны былай гына да тыгып була. Фольгага төрсәң дә була. Мин бүген фольгага төреп Әйе, куйдым. фольгага төргән Бу ишен. матуррак булып пешәчәк. Чөнки фольгага төрмәсәгез, киергә мөмкин кеше бераздан. Абылай үзенең матур төсен саклап кала. Дип ышаныйк. Чөнки безгә бер кашандыр килгәннәр, кем әзерләде тамам. Рөстәм Асаев мустан шунда. Эй, азатланып карабыдай пешерде инде бу анда. Кабак шул. Кабагы тиде бераз кыйлары. Соңа мәктәптәргә кергән. Менә фольгага төргә кирәк булган шулай. Белмәдек бит. Таныштан. Сыраган булсагыз шунда. Кирәк булганда соң. Кимәгән булыр инде. Нишләп булмый. Я кызлар, сөйләшүгә безнең бер фестиваль хакында. Зур бәйрәм турында TMTV телеканалының 5 еллык юбилее һәм TMTV премиясе тапшыру тантанасы узган елны бит инде хәтерлисез. Анда катнаштылар. Акчалар турында да җырлар. Алып барып. Җырлап, планнар белән чыгып. Хәтерлим. Я. Бу елны Алла бирсә битик. Ходай язса, яңадан шакырмаслар микән дигән өметләр белән яшим әле менә. Булмас микән дип. Син тубың азырмы? Әйе. Нинди җырың чыгарга мөмкин менә, кайсы җырың? Булат, мин әйтә алмыйм. Һич әйтә алмыйм. Әйтеп булды базы битеме? Шавитер пеш. Сезнеке китте, име? Безгә китте. Яхшы. Старт. Яхшы. Бирелде безнекенә. Килеп китәбез. Хәзер минеке 5 минуттан әзер булыр. Ландыр син, әле әйтмәделәрме соң? Алып баручы булырга дип. Юк әле әйтмәделәр, менә миндә көтеп торадыр идем. Бәлкем булыр бу елда. Худайга тапшырган иде, булсын иде. Бик карар. Алып баручы булар имме соң? Әгәр тагын тәкъдим итсәләр. Әллә узган елны авыр булдымы анда? Юк, авыр булмады. Миңа ашады, үземә ашады. Алып баручы. Карарбыз, алып барырга кушсалар, алып барырмын. Җырларга гына кушсалар, җырлармын. Фокус күрсәтермен, бирмен тагын нәрсәләр эшләтәсез. Нәрсә? Нигә сезнең эшегез бетте бу нинди гомайып? Юк, белмим ул, сатла керешмәде бит әле. Биттеме? Менә сине көтеп торам инде, Илсия минем арттан калмасын дип. Башлар өчен. Син калышмас өчен. Кызлар, әйдәгез, мин сезгә хәзер мәкаләләр укыйм. Шул мәкаләләрнең дәвамын әйтергә тиеш. Мин беренче эшем, сез икенче эшем. Шундый бер кызык эшкә балабыз, тотар халык мәкаләләрен ничек дәвам итергез икәнсез. Бәлкем беләсездер дә саларны. Яхшы, сөйләш. Алар бик катлаулы түгел. Яки миндә мәкаләләр иткәнче бер сорт, синең капкачы бар, монысы нәрсәгә? Менә 2 капкачлы була, карагыз әле. 2 капкачлы. 2 капкачлы бериш була. Менә шулай итәбез. Юк, мин нәрсә күргән бар әлбәттә. Әле синең минем бәлешне күргәнең юк. Менә, белдеңме? Әле күрәселәрең алда икән. Күрәселәрем бар икән. Менә шулай итәбез. Ага. Булат. Кем өйрәтте моны соң, әйтергә мөмкинсең? Ну, без инде. Патент кемнеке? Әнидән өйрәнеп үстергәндә булармы? Барысында, әлбәттә. Бу нәрсә өчен эшләнәләр шулай 2 капкач? Мотор булсын. Моторлык өчен. Бик матур. Бик. Тамам дигәсез. Бик. Моны ашамасаң да була инде, моны хәтта әзерләп. Пешереп тә тормый инде, әйе. Разыр мотор эшләде, а? Мотор. Ай, бисмилlah. Әле. Абсолютно тәмле булып. Амин. Кызлар, салат Әйе, көтәбез булды. без. Все, тотынабыз.
Салатка Калкашнасызбы? тотынабыз. Ие. Хатын кыз битинде ул юктан иши бер ясы биледи. Берсе Менә- прическа, Нәрсәләр берсе ул? тавыш чыгару. Ишинчиси салат. Мында әйберләр, ингредиентлары шактый күп. Әйдәгез. Ландыш инде. Ландыш сиңа помидор кирәк буламы? Керекме? Бирер миңа помидорлар бу, артык булса инде. Помидор кишере дә бар әле. Әйе, Менә дигән кишер. кишерләр. Кишер кирәк миңа бер савыт кирәк. Кирәк булса менә. Я, ана помидорларны ландыш бирде. Мин инде беренче мәкаләмне әйтәм. Әйдә, син әйтимме? Син дәвам ит, яме? Әйдә. Менә аш кешегә аш кирәк ди. Тук кешегә Ой, нәрсә кирәк? концертка барырга кирәк. Тук кешегә концерт. Күпләр бит эштән киләләр. Аш килеш. Көтеп торалар тәнәфесне, аннан соң шалт дигәндә кухняга. Нәрсә бар икән монда? Ну, ашка ни рифма Төркиядә мөмкин? Таш, баш, Баш менә, аш. баш. Баш Yok, кирәк. baş gerek gibi. Baş dırısmaz, taşlık dırısmaz, baş gerek. Баш Çok кирәк. kişiye baş gerek. Ие. Evet. Ие. Юк, баш инде вообще-то беребезгә дә мешайтмый. O aş vakitte aş turunda gana oylıyorsun şu. Ansı vakit Ие. Сарымсак сата торган әйбергез бармы соң var сез? bizim var ya. Берегез әле миңа шуны караш. Gelme bana. Gerek şunu hatta. Sen de şu aş kişi turunda bir makale. Aş kişinin kuzu itmekte. Tok kişinin kuzu. Хикмәттә. Ой. Oo! Молодец. Qara hele, yo bu bit. Tegel cevap koymadın sen bana. Bu tege taş degenge baş deb etdi bunda ikmekte ikmek yani de anlayış var anki. İkmek. Dres, landır. Шулай. Men şolay, men şolay. Шунда инде бит. Tamam bir makal. Әйдә. Сыйлағанда мақтар. Сыйың біткәш. Нишләрде? Күп чыгарадыр инде. Yok mana. Таптар. Таптар. Әйе. Һәм тагын бер макал ландышка. Сы кунаклар турында. Кунак кеше туймаса да нәрсә эшләр ул? Менә кунак кеше туймаса да, кунак туймаса да барыбер Әйбәт. нәрсә әйтер икән, барыбер әйбәт. Рәхмәт. Нәрсә эшләргә мөмкин? Кунак кешенең тамагы туймаса да барыбер нәрсә әйтә ул? Рәхмәт. Рәхмәт әйтә. Эй, рәхмәт тәшкәре кызлар, кайым белдегез. Шулай ди. Миңа бер Сәй. зур гына тарелка кирәк, мөмкин булса. Та синең битендә беренче салатың әзерме әллә? Менә бу. Юк, әзер түгел шул. Менә тәлинкә ярыймы сиңа? Тәлинкәдә әзерлим мин аны. Миңа кирәк бәләкәй кашык. Сездә кашык диләрме? Калак Әйе, бездә диләрме? кашык диләр. Бәләкәй кашык диләрме? Бәләкәй кашык диләр. Бездә бал кашыгы диләр. Менә бездә калак диләр, ә кайбер җирдә бал кашыгы диләр. Ланш сездә ничек диләр? Бездә кайдан ничек? Беләсезме әле күптән түгел шундый бер ачышка тап булдым. Ябыгыр өчен, һәр вакыт формада булыр өчен. Ризыкны алдап була икән. Ничек алдылар ризыкны? Зур ашны да ашны да, салатны да, Кичкенә. бәлешне да, менә шундый кичкенә кашыктан гына ашылар икән. Әле ул ашны вилка белән ашасаң бөтенләй помогать. О, алай булса бөтенләй дә, Кытай таягы белән ашасаң. Кытай таягы белән әйе. Ма инде күзләре менә шундый ашылып бетәли бөтенләй. Әйе. Булат карале. Менә мин монда бер катлам Бер дип катлам, әйтим. Ит куйдым. Майонез белән. Майонез гади түгел. Сарымсак сытырга кирәк. Тәмнерәк була. Әйе. Шуны Ям беләсең син ирләрне яратканын. Ирең бармы? шуны булгатасың да майонез белән. Өстенә генә җәеп тормыйсың. Ярар. Тукта инде Әйе, була. сидәс. Һәм Һәм менә шул маринатлы суганны өстенә. өстенә җәясең. Аннары тагын майонез, Тагын ит. тагын ит, бер ике слой җитә дип уйлыйм. Һәм менә шушы матур гранат белән бизисең. Шулармы? Бик җайлы, бик гади Бик икән. җайлы, бик гади һәм бик тәмле салат. Монда бер кыз синең көндәшең. Әллә нәрсәләр эшләгән помидор белән? Белмәгән нәрсәсе юк. Юк. Уста. Оста бит инде ул. Аңладым, ул монда хәзер сыр салмакчы була. Карагыз әле. Дөресме? Менә пабла тугына ландыш ишетмәсен. Әйе. Берәр оливка кебек әйбергә сүкмәгән холодильникта. Мин Бездә бит бездә суыткычта күп нәрсәләр бар иде. карагыз әле. Оливки. Мондамы? Җүләр. Ярыймы шуны хәзер? О, все, отлично. Кызлар, сезнең салатлар әзерләнгән арада безгә тагын бер кат спонсор усакында сөйләшик. Тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт заводы ачык акционерлык җәмгыяте.
Kukma Rossiya markası vaqt bilan sinalgan sovutsava Germaniya texnologiyasi bo'yicha o'zimizda Rossiyada yetishtiriladi. Ham Kukma mana shunday mermer islikli innovatsion sovutsavalarda taqdim etadi. Bunda yuqori texnologik islik sizning sovutsavaringizning tashqi qiyofatini bezab, onu shis-tortuvni yengillashtiradi ham sizga tobada yaxshiroq kulinar shedevrlar yasarga yordam etadi. Topshirig'imizning general sponsorina zo'r rahmatlarimizni erishtiramiz. Hamda ko'rib turasizlar, shunday shap osh suv bo'lmasa bizni bor bu sezondan deb aytib, haligi osh suv bo'lmasi bilan bizni Center Mebel ekibeti ta'min etdi. Sifatli mebelning butun assortimenti qulay bayaga jurnalistlar urama 56-yurtda o'rnashgan Center Mebel ekibetine zo'r rahmatlarimizni yetkazamiz. Ham shulay yo'q. Haligi motor ishlanmalar, mana shunday aning o'shasi ustavkalar bo'laydi. Shunda ibrlarni qo'yuvchi ul Indigo kompaniyasi. Osh suv bo'lmasini har vaqt krasiv kelib tursin uchun, appetit har vaqt oshilsin uchun Indigo kompaniyasina müracaat etiniz. Olar kuxni için sifatlı original fartuklar hem ilme to'xtalarda yozsalar. Barcha sponsorlarimizga cheksiz rahmatni aytamiz. Rahmat. Ilsiya Badridinova va Landish Majanova o'zlarining rizqlarini endi azirlab bitirdi deyarlik. Hozir qovoqlarni olamiz, chiqaramiz da Landish bilan Ilsiyani boshqa bo'lmaga sotamiz da chaqiramiz bunda bilgish zo'r ekspertni ham o'zini rizqlarini qo'yib qarab, o'zining fikrini de aytadi. Maqtisi bo'lsa, maqtar Tilin yitası olsa tilin yutar. Ağazır təmri kırışımızda reklama var. Ya kızlar, İlnur kildi, İlnur gitti. Bunlar kelib basıda, mında bir qarab turdi, mında bir qarab turdi. Men jingdim. Ho, ura! Təmri kırışının bugungi degustatori har vaqt tavaşı deb aytaylik, traditsion ravishda endi so'nggi oralarda Marokko restoranlari shiltari shef-povara Ilnur Gimayev. Selam ulan. Selam Ilnur. Ya, күрәсең бүген ризыклар төрле. Bugün beliş. Бүген монда бәлеш, кабак бәлеше, монда кабак ичендә кабак. Дөгеле кабак. Шул бәлеш не, ләкин кабак ичендә. Kavak içinde pişken beliş. Әйе, кабак ичендә пешкән бәлеш. Mızık kamır içinde pişken Мынсы beliş. камыр ичендә пешкән бәлеш. Yara. Ингредиентлары бер төрлерәк, шул ук дөге, җимеш белән икесе дә май салдылар, монда да май бар. Әйдә, салатлары менә салатлары бөтенләй төрле инде. Allah iken alaysa. Бик матур салатлар салатларын да. Basta mızık kavak parizm salatın. Әйдә, бу салат диетик салат. Диетик салат. Dingiz kerisesini salanlar. Dingiz kebabı saldı. Olma, kişer. Bismillahirrahmanirrahim. Eli mahsus etip kırıp yasadı da ana. Tizgine yasadı onu. Böyle beliş pişken arada reklamada vakitte tizgine. Şart. 5 sekund. Salat kızık. Kızık. Temnedik beysel turlar. Sen de işep etsek de bulağına indi o. Yok, uzunca bir türlü tem. İçerikli mi? Men soğusun kurmadım. Bu mayona saldım anda kurup telegramda netinde soğuz. Negi soğuz salğanım. Saldım ekan bilmem, bilmeyeyim, ayta almayım. Sen ne? Abımlık. Abımlık? Bir sengene maturitikten alayım. Sır içinde sır. Sır içinde sır teki sarımsaklı mı? Әйе, sarımsaklı. Avurtmaz kaybet bulayın. Әйбәт була. Салқын тедергенсің кебек. Әйе, әзірек тауықтар өзгерген. Тауышыңа шыққан. Әйе, шыл. Болды хәлләр. Sarımsak aşamıysan bunu işinde. Қойсы уақытта кішілер біле сөйлешуге Келіп отыр. Шақырыңыздар шып бауырыңызға шақсында. Яқшы түгіл. Дейсің бір. Тәмді? Тәмді? Помидорлысын қапқан. Ансыз қолтырмейбіз енді. Әйде бәліш. Бәліш. Бәлішні матуритикпен әтеге бүксін ойық әлі. Әйде матуритик. Bu salatın. Salatın nişet yapız? Salatın? Ansın. Ulantı başı tırağını ver. Yarar. Yamile. Təmile? Yamile. Bak para şundan. Şundan ona qoyub qarayım. Bir de şundan para. Bəliş təmlə. Bulğan mı? Yerine жеткен. Biz kuruqqan yığarı pişip şıqqan mekan yok mekan deyip pişip şıqqan mıydı? Moyun jəlləməgəndə. Moyun tuturdu. Moyun tuturğan. Alaysa yarığa da bula. Yarığa bula. Bizləri yarıqtırmaz, bizləri kirgeç yarırsız. Qabarız birgə bunda. Yarıqtırğanı. Mənə şu, haydet yaqtaq rızıqlar qoyub qarayıb da, anları indi bilgilərini qoyurbuz. Mundağı bu yata qatnaşışı qızımız, mundağı көрініп тұрайын қызлар екен. Белгілейін мұнда. Жігіттер бәйттерге асый алмайым. Салаты өзіншәлеклі итлі салат. Itli. Itli. Itini de özü alып келді. Мен де үйден пішіріп келді міне ит. От иті. Алай екен алайса. Білмеймін әлі тәмілім екі yok mu екенін айта алмайым, шеке қойып қарамадым.
Marinatlады суғаны, біраз өлшін алды. Келмеген екен көрініп тұрайын ғой. Әйе. Тілеген бек зор болса да қағылмай шат өздем. Кішкенегіне міне пішмақтан не тегейді. Артыр жемірмешегіне ашап бар ерінде. Әйдәлі. Міне шайтып міне. Итлі, суғанлы, біраз сарымсақлы, майонезлы һәм гранатлы салат. Ну, мен яратқанша болған енді болады. Оған ісіне ирилер салаты. Ерлер салаты. Ирлер салаты. Суғанда шамақ ақыры. Баллы суған дейді, татты суған дейді. Қойсы уақытта ол ақ суғаннан да ашы болады. Бүгін нешек? Бүгін дәмді болған. Суған әзгіне маринав еткенлер. Ұзақ болмайды, уақыт ұзақ болар еді. Әшесін бітіргенлер. Ол біткен ме әшесін? Әлей бәт болған. Лимон сұқылды бітті онда? Лимон саларға бола, бәлкі қайнар суда әзіректіне үйгірітіп оларға болады. Мен де еткен ем, қайнар суда басын. Мен білем бе? Әйе. Әзгіне білем. Yok mu yalan işlemeyim dedi. Evet mi? Sen de söz aytırdık bugün. Bulgan bu. Öyle şunday. Karasın bunda. Şimdi motorlu. Dügü içinde pişken bıtka. Kabak içinde. Kabak içinde pişken dügülü bıtka. Dürüst etmedim. Şöyle beytik. Şöyle beytik. Evet. Kora yemişlerini salganlar. Ana tüksünde yemişleri көп. Sen ne? Bulgan mı? Bulgan. Çürtküne bağlarak men aşıla yaşay. Şimdi kabakta özde de bitinde şeker. Ya var. Fruktoz diye beyteginde. Sastavında. Sastavında. Şu an göre miktarda bulgan. Ya salatlar, belişler, kabaklar. Bütün üstünde koyup karadık. Senin netice senin verdikat. No, bugün gündeyinde rizikler bir kızıklı. Özençelikleri beytek. Kızlar tırışkanlar, maturite bizegenler. Bu salat aytayk, bu qabımlaqında, bu salat өзінде күрәтіге майлы ризық ошаға әзіректіне организмді шиіз тартып жіберген. Просто разгрузить. Бек өзіне келішіп тұрады, майлы бәлешлер ошаға. Шуңа күрә бүгін айырым бұнықы яқшырақ, мұнықы яқшырақ деп айтып болмай, шуңа күрә бір тегізлік беререйім. Нишия ма не? Нишия. Kızlar seni şekilinde bu nişiyağa. Bilmiyorum. Çünkü onun birisi tün gibi kara şaşlı demek degende. Birinin etki. Birisi gün gibi aşık, blondinka. Blondinka. Landır Macanov hem İlsiya, Badreddinova. Allah iken alaysa. İdiler. Kızlar tırışkanlar. Şakırabız alalarına. Bir şıllar indi şap bulurum iken indi deyip. Şatırım iken deyip. Bir şılgan ayber oңайлы була, оңашлы була деп айталар. Мен шуңа күрә шуңа килеп чыккан. Кайса Илнур рәхмәт сиңа. Рәхмәт. Инде мин тагын бер кат сизгә төшерәм. Бүген безнең белгеч ролендә Марокко рестораннар шелтәре шеф-повары Илнур Гимаев иде. Илнур рәхмәт. Сау булыгыз. Илнур уңышлар сиңа. Һәм инде кызларны хәзер монда чакырабыз. Киттек. Я кызлар, Илнур килде, Илнур китте. Башта киткәнче калып карады ризыкларыгызны. Салатларга килгәндә. Салат бик үзенчәлекле салат ди, бик кызык салат булган ди. Хәтта тәмле булган ди. Ну, бик диетический инде. Әйе. Шулайга. Менә диңгез кәбестәсе мин бик яратам ди. И все, кишерләрне алып атыгыз. Ашады аннан соң кабымлык. Бик кызык. Шулай үзенчәлекле, бик матур гына бизәлеш. Әйбәт ди. Biz мәйтәм курыктык, пешеп чыкканмы юк микән дип, шуңа күрә ачмадык дип, ул ачасымы юк, ачмый дип ортасына калып карады, пешкән дип барса тәртиптә инде ачып ашасагыз да була диде. Шуңа мин сине көттем, дияме? Хәзер камера сүндереп, ашырбыз без аны, ул бәлешне күрсәтеп зандагы матурлыкны. Булган. Бу якка килде. Салат дип калып карады. Итле салат. Мин яраткан салат инде хәзер ирләр яратмый инде. Исеме дә әйтәм, ирләрский. Ирләр салаты. Суганында ниткәннәр ашысын бетергән ди. Бик молодец. Бик шат салатны. Инде кабак ичендәге бутка дип әйтте ул аны. Баллырак булган ди, әллә нидә салдым әле ди? Шикәр? Салдым. Шу баллы. Шулай, мин яратам баллы ди дигәннәс. Мин баллыны бик яратам. Мин дә яратам аш баллыны. Юк, кабак үсидә баллы була ул ди. Әле җимешләрдә бит монда бар баллы. Булган. Монда килеп басы да, монда бер карап торды, Бүген ди кайдыр җиңүне, кайдыр чыгарырга, бирергә, кайсы якка бик авыр миңа дип. Тигезләште барысы да. Ике кабаган чык тигезләшкә чыкла. Мин җиңдем. Ура! Булат, кызлар. Сине котлыйбыз. Сине котлыйбыз, сине котлыйбыз. Молодцы.
Шәп. Безнең тапшырыбызның спонсоры, генераль спонсоры Кукмара Металл завод заводы Ашык акционерлык җәмгыятеннән әлеге искиткеч бүләкләр, әлеге табалар сезнеке. Опа! Рәхмәт. Бик зур. Икегезгә бер юлы. Рәхмәт. Мәрмәр өстәл, менә шундый матур төстәл ул. Яшелрәк. Менә бу яшелчәләр төсендә. Бик матур, бик канәгать. Рәхмәт, бик зур. Үзегезгә рәхмәт килгән өчен. Я, теләкләрегез булса тамашачылар. Сезнең карамакта Тамашачыларга теләкләрегезгә TMTV каналын карагыз, тәмле көрәшне карагыз. Бергә хезмәттә, иҗатта, тормышта рәхәтләндереп, яндырып, озак еллар яшәргә насыйп булсын. Амин. Рәхмәт. Исәнлек, саулык, шатлыклар, бәхетләр, тазалыкта, байлыкта яшәргә язсын барлык тамашачыларыбызга да. Теләгем шул. Бу 2013 еллар да дип әйтик, яңа рецептлар белергә язсын, яңа ризыклар татып карарга язсын һәм инде яңа очрашуларыбыз булып торсын. Кызлар, бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Тәмле яшик, тәмле ашык, тәмле көрәш тапшыруын TMTV телеканалыннан һәр даим күзәтеп барыйк. Сау булыгыз! Сау булыгыз!